الحمد لله، الحمد لله الواحد المتوحد بالوحدانية هو الله، الفرد المتفرد بالفردانية هو الله، العزيز المتعزز بالعزة هو الله، القادر المقتدر بالقدرة هو الله، الأول هو الله والآخر هو الله، الظاهر هو الله، الباطن هو الله، قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдерде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә могҗиза итеп, һәм ул бүгенге көндә дә могҗиза булудан туктамады һәм аның өйрәнү ул инде һәр көнне яңа мәгълүмат безгә биреп тора. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәнне гарәп телендә иңдерде, гарәп булган халыкка иңдерде. Ләкин аңа карап Коръән гарәпчә инсә дә, гарәпләрне башка халыклардан аермый һәм аерым итеп гарәпләргә мөрәҗәгать итми. Әгәр дә без кешеләр язган китапларны карасак, ул кеше, ул язылган мохиткә, язаган, язылган дәүләткә яисә кабиләгә яисә кавемгә бәйле була. Ләкин Коръән ул аерым халыкка, аерым кабиләгә, аерым телгә бәйле түгел. Ул гарәп телендә ингән булса да, ул гарәпләр өчен генә индерелмәгән, ә бөтен кешелек өчен индерелгән. Һәм ул үзенең тематикасында, акыйда булсын, шәригать булсын, әхлак булсын, вәгазьләрендә бөтен кешелеккә мөрәҗәгать итә. Ягъни аерым мохитне, аерым кабиләне, аерым кавемне аермый. Мәсәлән, ышануга килгәндә, акыйдага килгәндә, Аллаһның берлеген бөтен кешеләргә Коръән җиткерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин." Бөтен галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Тәгаләгә мактау һәм шөкер. Фалиллаһил хамду раббис самавати раббил арши раббил алам ва раббил арди ва раббил аламин. Аллаһ Тәгаләгә мактау һәм шөкер, ул күкләрнең, ул җирнең һәм бөтен галәмнәрнең Раббысы. Ягъни бөтен кешелек Раб, э, Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгалә Раббы дип танырга тиешле. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм бөтен кешелек өчен пәйгамбәр итеп җибәрелгән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул я әйюһан насу инни расулуллаһи иләйкум җәмиа." Әйт, эй Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм, эй кешеләр, мин сезгә барыгызга да илче итеп җибәрелдем. Табаракаллази наззала аль-фуркана аля абдихи лиякуна лил-аламина назира. Бөек булды Аллаһ Тәгалә. Ул Аллаһ Тәгалә Коръәнне, яхшыны яманнан аеручы Коръәнне үзенең бәндәсенә индерде. Ул Коръән бөтен яисә ул пәйгамбәр бөтен галәмнәр өчен, ягъни бөтен кешеләр өчен үгетләүче булсын өчен. Ва ма арсалнака илла каффатан линнаси башира ва назира. Һәм без сине Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне җәннәт белән сөендерүче, җәһәннәм белән кисәтүче итеп бөтен кешеләр өчен җибәрелдек, җибәрдек. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ияреп гыйбадәт кылу һәм динне тоту ул бөтен кешегә хас. Ул аерым халыкларга, аерым кабиләләргә яисә аерым җәмгыятьтәге аерым бәндәләргә генә билгеләнмәгән, ә бөтен кешегә билгеләнгән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хуал кахиру фаука гыйбадих ва хуал хакимул хабир." Ул Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләре өстеннән өстен булучы һәм ул үзенең эшләрендә хикмәтле һәм бөтен нәрсәдән хәбәрдар. Аллаһ Тәгалә бөтен бәндәләргә дә хуҗа булып тора һәм бөтен кешеләр Аллаһ Тәгаләнең коллары. Кешенең иҗтимагый ниндидер урынына карап, аның халәте Аллаһ Тәгалә каршында үзгәрми. Аллаһның барлыгын раслаучы аятлар бөтен кешегә юнәлгән. Ягъни Аллаһ Тәгалә бар һәм аның барлыгына Аллаһ Тәгалә Коръәндә дәлилләр китерә. Һәм ул дәлилләр бөтен кешегә аңлаешлы. Ул гарәп булсын, гарәп булмасын, ул гади кеше булсын, яисә галим булсын, ул бөтен кешегә юнәлгән һәм шушы аятлардан бөтен кеше мәгълүмат алып, Аллаһ Тәгаләне танырга мөмкин. Шәригатькә килгәндә, Коръән шәригате кешенең табигатенә туры килә. Аллаһ Тәгалә кешегә ниндидер кеше эшли алмый торган, кешенең табигатенә туры килми торган әйберләр йөкләми. Бәлки, киресенчә, кешегә шушы җирдә яшәеш җиңел булсын өчен һәм кулай булсын өчен Аллаһ Тәгалә шәригатьне бирде. Шушы шәригатьне үтәгән саен кешенең тормышы җиңеләя һәм яхшыра шушы дөньяда. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһан насу иттаку раббакум аллази халакакум мин нафсин вахида ва халака минха зауҗаха ва басса минха риҗалан кәсира ва нисаа. Ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба." Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең Беренче аятында әйтә, Аллаһ Тәгалә шушы сүрәне индерә һәм шушы сүрәдә күп хөкемнәр индерә, кешеләрнең тормышына бәйле хөкемнәр. Һәм беренче ингән аят нәрсәне әйтә? Эй кешеләр, Аллаһ Тәгалә бөтен кешелеккә мөрәҗәгать итеп әйтә. Раббыгыздан куркыгыз, ягъни Раббыгызга буйсыныгыз. Ул Аллаһ Тәгалә сезне бер җаннан, бер кешедән бар итте, Адәм алейһиссәламнән. Һәм аннан үзенә хатын бар итте, һәм алардан күп иратлар һәм хатын-кызларны чәчте дөньяда. Һәм Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз, сез бит аның исеме белән бер-берегездән сорыйсыз. Билләһи, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бир, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булыш дип сорыйсыз. Һәм туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезнең бөтен эшләрегезне белеп тора, безнең сезне күзәтеп тора һәм сезнең кайдан ни эшләрегезне белә. Һәм шушы Ниса сүрәсенә генә карасак та, ул Ниса сүрәсендә кешеләргә карата күп хөкемнәр китерелә. Мәсәлән, ятимнәр хакы турында, хатын-кызлар хакы турында, мирас бүлү турында, никах хөкемнәре, гаилә хөкемнәре, гаилә кору мәсьәләсе, дәүләт һәм хөкем итү мәсьәләләре һәм иҗтимагый тигезлек, ягъни кешеләрнең дәүләт каршында һәм шәригать каршында тигезлеге турында хәбәр ителә шушы сүрәдә. Һәм шушы аятларның берсендә дә аерым кабилә, аерым кавым яки аерым төркем зикер ителми. Ә Аллаһ Тәгалә бөтен кешелеккә шушы хөкемнәрне индерә. Һәм шушы хөкемнәргә раслап шушындый вакыйга китерергә мөмкин. Мәдинәдә була ул пәйгамбәребез саллаллаһу вакытында Тугма ибн Убайрик дигән кеше бер мусульманнан Катада ибн Нугман дигән мусульманнан кольчуга, көбә урлый. Һәм аны он капчыгына тыгып, бер яһудинең әйберләре арасында яки өендә яшерә. Һәм шушы тугма соралгач, шушы әйберне урладымы дип, ул юк дип әйтә, ант итә, урламаганын, миндә ул нәрсә юк дип, мин аның хакында белмим дә дип, ант итеп, шулай итеп алдый. Һәм ахыр чиктә шушы гаеп теге яһүдигә төшә бит инде. Һәм шушы яһүдине гаепләр өчен шушы тугманын кабиләдәшләре Пәйгамбәребез саллаллаху янына килә дә, әйе, бит бу яһүди урлаган бит дип кыстый башлыйлар. Пәйгамбәребез саллаллаху яһүдине хөкем итәр өчен. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаху инде хөкем итәргә теләгән вакытта Аллаһ Тәгалә аятлар индерә. Ниса сүрәсенең 105-нче, 113-нче аятлардан индерә. Һәм кыскача әйткәндә, Аллаһ Тәгалә шушы аятларда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, син ул хыянәтчеләрне, алдаучыларны тыңлама, без сиңа шушы үз рәхмәтебез белән сиңа белгертәбез, ул алдакчы икәнлеген һәм син әгәр дә шушы хыянәтчеләрне сүзләренә карасан, ул вакытта хәсрәттә булырсың. Һәм әгәр дә кеше гөнаһ кылса, Аллаһ Тәгалә ул һәм тәүбә итсә, Аллаһ Тәгалә ул гөнаһны гафу итә. Әгәр дә кеше инде шушы гөнаһ кылуын дәвам итеп тәүбә итмәсә, аның гөнаһысы тагын да зурая һәм дә шушы аятларда Аллаһ Тәгалә безне шушы э, кешене гаепсез э, кешегә гаепсез э, гаеп тагудан безне кисәтә. Әгәр дә шушы гаепсез кешене сез гаеплисез икән, бу зур гөнаһ була һәм кыямәт көнендә зур үкенеч белән әйләнеп кайтачагы турында әйтә. Шушы аятлар ингәч, инде яһүди хаксызга гаепләнгән икәнен ачыклана һәм теге Тугма дигән кеше Мәккәгә качып китә. Ул вакытта Мәккәдә әле мусульманнар юк иде. Мәккәгә качып китә дип әйтелә, мөртәт була һәм яңадан инде Мәккәдә әйтелә, ул бер стенага менгәндә урлар өчен нәрсәдер шул стена ишелә дә өстенә, ул шулай итеп үлә. Һәм шушы вакыйга да күрсәтә э, шәригать каршында тигезлеген, кешеләрнең тигезлеген һәм шәригать тигезлеге, гаделлек ул мусульманнарга гына түгел, ул гаделлек мусульманнарны яклау өчен түгел, ә кешеләр арасында гаделлек дөньядагы дөньядагы бөтен кешеләр арасында гаделлек урнаштыру өчен индерелгән. Һәм бу исламны башка диннәрдән, башка хөкемнәрдән аерып тора торган асыл әйбер. Шулай ук әхлакка килгәндә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә күп урыннарда әхлакый мәсьәләләр турында әйтә. Мәсәлән, кешеләрне хөрмәт итү турында, кешеләрне хакын хакларын үтәү турында, анда берсендә дә аерым гарәпләр яки аерым халыклар турында әйтелми. Шулай ук ата-ана хакы турында әйтелгәндә, яисә туганнар хаклары, яисә башка төрле, анда аерым халыклар, аерым кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтелми. Шулай ук әхлакый мәсьәләләрдән Аллаһ Тәгалә һәрбер кешене үзе кылган гамәлләр гамәлләре өчен генә кыямәт көнендә соралачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва куллу инсанин алзамнаху таираху фи унуких ва нухрижу лаху яумал кыямати китабан ялкаху маншура." Һәрбер кешегә без муенына бер кош билгеләдек. Аллаһ Тәгалә кешенең гамәлен кош белән чагыштыра. Кош очып китсә, аны кире тотып булмый. Әгәр дә кеше гамәлен кылса, ул шушы гамәле өчен кыямәт көндә җавап бирәчәк. Ул аны кире кайтара алмый, ул гамәлне. Шунда Аллаһ Тәгалә шушы кешенең кылган гамәлен кош белән чагыштыра һәм аны муенга бәйләп куйдык дип әйтә. Ягъни һәрбер кеше үзенең гамәле өчен җаваплы, кыямәт көнендә җавап бирәчәк. Һәм кыямәт көнендә без ди аңа китабын ачарбыз, гамәл дәфтәрен һәм Укы дип әйтербез. Һәм һәрбер кеше үзе кылган гамәлләрен укыр. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ман иһтада фа иннама иһтади ли нафсих, ва ман далла фа иннама ядуллу алейха, ва ла тазиру вазирату визра ухра, ва ма кунна муаззибина хатта наб'аса расула." Кем туры юлга иярсә, ул үзе өчен иярер. Ягъни үзе теләп иярсә, үзе өчен иярер һәм яхшылыгын үзе күрәчәк. Ә кем адашса, кем адашса, ул үзе өчен адашыр. Чөнки ул үзе моны сайлады. Һәм аның җәзасын да үзе күрәчәк. Һәм бер җан икенче җанның йөген алмас. Ягъни бер кеше икенче кешенең гөнаһлары өчен җавап бирмәячәк. Һәрбер кеше үзе өчен җавап бирәчәк. Һәм без илчене җибәргәнче бер халыкка да газап бирмәдек. Ягъни Аллаһ Тәгалә җибәрде илчеләр. Аллаһ Тәгалә аларны кисәтте халыкларны. Халыклар шушы инкар иттеләр илчеләрне. Аларга буйсынмадылар, аларны тыңламадылар. Шуның өчен аларга җәза килде. Аллаһ Тәгалә берәүгә дә золымлык кылмый, ләкин кешеләр үзләренә үзләре золымлык кылалар. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә Коръәндә бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтә һәм бөтен кешеләрне тигезли. Аллаһ Тәгалә каршында кешеләр тигез, мәгәр тәкъвалык буенча гына аерыла. Тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләгә буйсыну дәрәҗәсе белән генә. Ә кешеләр халык буларак, милләт буларак, тән төс буларак, яисә тел буларак, алар Аллаһ Тәгалә каршында бер, Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре һәм кыямәт көнендә һәрбер кеше үзе өчен үзе җавап бирәчәк. Аллаһ Тәгалә безгә шушы уразаларны хәерле тотып, тотып бетерергә, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән савапларга ирешергә, шушы изгелекләребезне арттырырга, гөнаһларыбызга тәүбә кылырга насыйп әйләсә иде һәм үзенең рәхмәтенә ирешүләребезне насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.